Барша мақтауданлаулар, хүрмәтләүләр, түбәнчелекләр әлемнәрне юктан бар кылган Аллаһ Тәәләгә генә тиешле. Без аны гына мақтыйбыз, аннан гына ярдәм сорыйбыз, аннан гына ярлыкауны ялварабыз. Нәфсләребезнең бузыклыгыннан, гамәлләребезнең начарыннан без Аллаһ Тәәләгә сыйынабыз. Кемне Раббыбыз үзенең киң рәхмәте белән туры юлга көндерсә, аны һичкем адаштырмас. Кемне Раббыбыз үзенең гаделлеге белән адаштырса, аны һичкем туры юлга көндермәс. Шәһидлек бирәм шынлыкта Аллаһ Тәәләдән башка илаһ юк. Ялгыз ул, аның тиңдәше юк. Һәм шәһидлек бирә Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһ Тәәләнең кулы һәм илчесе икәнлегенә. Аңа, аның әхле бәйте, сахабаларга, табиәннәргә һәм туры юлдан баручы барча мөэмин мусульманнарга Аллаһ Тәәләнең сәләме, рәхмәте ва бәрәкәте булса иде. Абу Зар, Джундуб ибн Джунада һәм Абу Абдурахман Муаз ибн Джабил радийаллаһу анхумадан Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: «Иттақиллаһа хайсума кунта ва атбиъ ас-сайиата аль-хасаната тамхуха ва халиқин-наса би хулуқин хасанин». Расулллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям наши ике бөек сахабайны тапшыралар. Расулллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: «Кайда гына булсаң да Аллаһ Тәәләдән курық, тақва бул», ди. «Һәм әгәр дә начарлык эшләсәң, аны сөртердәй изгелек эшлә», ди. Һәм кешеләр белән мөгамәлә кылганда күркәм холыклы, күркәм әхлаклы бул, дип Расулллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям әйтеп калдырды. Әйтергә кирәк, менә шушы Муаз ибн Джабелләр радийаллаһу анху бит инде алар илче буларак җибәрелде шушы ниләргә, Ямән җирләренә. Һәм инде Расулллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям аны озатканда әйткән булган инде: «Бәлки син мине киләсе елга шушы урында күрмәссең, бәлки син минем каберем кырыннан үтеп китерсең», дип Расулллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям аңа үләр алдыннан иң төп нәсихәтләрнең берсе биргән. Һәм инде менә шу иң төп нәсихәтләрнең берсе менә безнең алдыбызда бүген каралаштырган хадис. Расулллаһ саллаллаһу алейхи ва саллямның бар иде шундый җавамиул калим дигән бер сыйфаты: аз гына сүздә күп мәгънәләрне сыйдыра белү. Шушындый сәләт бирелгән иде Аллаһ Тәәлә тарафыннан. Һәм нәше хадистә дә без күрәбез инде Расулллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям иң төп исламдагы иң төп мәсьәләләрне карап китте. Һәм инде өч мәсьәләне карады, һәм иң беренчесе: кайда гына булсаң да Аллаһ Тәәләдән курку. Чынлап та мусульман кешенең бер ничә төрле йөзе түгел. Мусульман кешенең бер хак мусульман йөзе генә бар, һәм ул Аллаһ Тәәләдән курка торган, Аллаһ Тәәләне бөекли торган хәле. Ул кайда гына булса да, ул һәр вакыт инде Аллаһ Тәәләнең кушканнарын үтәй, тыйганнарыннан тыйла. Һәм инде Аллаһ Субхана Тәәлә нашы тақвалык дигән, Аллаһ Тәәләдән курку дигән сыйфатны бик күп аятларда мактый, бик күп аятларда шушы сыйфатны һәрбер кешегә булдырырга куша. Аллаһ Субхана Тәәлә әйтә: «Инна акрамакум индаллаһи атқакум», ди. Сезнең Аллаһ Тәәлә каршында иң хөрмәтлеләрегез, иң тақва булганнарыгыз, ди. Мисал өчен инде Аллаһ Субхана Тәәлә нашы шушы тақвалыкның һәрбер мәшәкаттан чыгуның бер шарты итеп куя. Аллаһ Субхана Тәәлә әйтә: «Ва мәй йаттақиллаһа йаҗъал лаһу махраҗа», ди. Кем дә кем Аллаһ Тәәләгә карата тақва булса, Аллаһ Тәәләдән курыкса, Аллаһ Тәәлә аңа һәрбер мәшәкаттан, һәрбер авырлыктан чыгу юлын бирер. «Ва ярзукху мин хайсу ла яхтасиб», һәм аны көтмәгән җирдән ризыкландырыр, дип Аллаһ Тәәлә тақвалыкны инде шарт итеп куя. Һәм инде шушы шарт үтәлсә, авырлыктан чыгу юлында бирәчәк, һәм инде көтмәгән җирдән ризыкны да Аллаһ Тәәлә бирәчәк. Бу инде Аллаһ Тәәлә тарафыннан бирелгән, безгә бирелгән гарантия. Һәм инде Аллаһ бер аятында Раббыбыз әйтә: «Дөреслектә Аллаһ Тәәлә тақвалар һәм мухсиннәр, ягъни изгелек кылучылар белән бергә», дип Аллаһ Тәәлә ассызлыклап әйтә. Тақвалык нәрсә соң инде ул? Аллаһ Раббыбыз тақвалыкның нәрсә икәнлеген дә аңлатып китә. Ул әйтә: «Изгелек ул сезнең йөзләрегез белән көн чыгышка яки көн батышка борылуыгыз түгел, ләкин изгелек ул Аллаһка, кыямат көненә, фәрештәләргә, китапка, пәйгамбәрләргә ышану. Малны яратсаң да, аларны якыннарга, ятимнәргә, мискеннәргә, мусафирларга, кулларны иреккә җибәрү өчен тотуда. Шулай ук намаз уку, зәкат түләүдер. Бу изге бәндәләр килешүләренә тугрылар һәм авыр вакытларда кайгыда һәм курыккан вакытта сабырлар», ди. Бу аятлардан карап китсәк,
Allah Subhanahu taala taqvalıq işinə imanını da kirtdi, ibadat məsələlərində kirtdi, namaz oxu, zakat tölev kimi həm indi müəmmələlərində aytıb getdi, münaşı aytgan sözlərində toğrular, kilishularını ötilər deyib Allah Subhanahu taala maqtab etdi. Həm indi demək taqva bulu ol Allah taalağa buysunu, ona itaatsizlikdən baş tartu, onu istə tutu həm unutmaq. Аңа шүкір иту, хәм яқшылықның қадірін білмәуші болмау. Алла Субхана тааля инде әйтә, ахырға хәтле мусульман шушы әйберне сакларга тиешлеген ассызыклый. Я юхәлләзина аману таккуллаха хакка тукатихи ва ла тамутунна илля ва антум муслимун ди. Алла Субхана тааля безгә бүтүне безгә дә мөрәҗәгать итеп әйтә, әй иман китергән бәндәләр, Аллаһ тааладан хак курку белән куркыгыз, һәм мусульман булмаган хәлдә үлмәгез дип. Мусульман булып кына бу дөньядан хушлашыгыз дип Алла Субхана тааля безгә әмер итә. Һәм инде тақвалыкның кайда икәнлеген Расулллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям безгә аңлатты. Бер хадисдә килә бит инде ат-тақва ха хунади Хәм дие йөрәгенә иштап күрсәтте. Тақвалык монда диде, хәм йөрәген күрсәтте. Икенче бер хадислардан без беләбез, йөрәкләрнең ишендә булганын бер Аллаһ таләгенә белә. Димәк, кешегә тақвамы, тақва түгелме дигән ярлык тагы безнең үстә түгел, аны инде Аллаһ Субхана таала Аллаһ таләгенә белә. Хәм Аллаһ Субхана таала әйтә: "Ва ла тузакку анфусакум хуа а'ламу биман иттақади". Үз-үзләрегезне тәзкия кылмагыз, пак итеп, чиста итеп күрсәтмәгез. Аллаһ таала беләдер кемнең ким икәнлеген, кемнең тақва икәнлеген дип Аллаһ Субхана таала әйтә. Демәк, инде тақвалык ул Аллаһ таала бәяли торган бер сыйфат булып тора. Һәм инде ләкин тақва булуның зарури шарты бар. Ул әлбәттә инде шушы дини гылымны истәү, таләп итү. Һәм инде чөнки инде аятлардан беләбез, Раббыбыз әйтә, дөреслектә Аллаһ таалдан шин курку белән куркалар белүчеләр ди. Монда инде теге галимнәр генә курка дип әйтергә кирәкме? Чөнки хәтта инде шушы якшәмбе курсларына гына йөри торган мәдрәсәләргә йөри торган кешеләр дә иман шартларын беләләр, кыямат көнендә нәрсә булачагын беләләр, һәм алар гадәти теге гафил булган кешеләргә караганда Аллаһ таалдан күбрәк курка килеп чыга. Чөнки кайсы берсе инде аның күбесе дип әйтик инде намазларын да торгызмыйлар, зәкәтләрен дә түләмиләр, мәгәр инде иман шартларын, ислам баганаларын өйрәнгән кеше ул аларны ипләп кенә инде үти башлый. Һәм инде Алла Субхана тааля әйтә, иң ныга ди белүчеләр курка ди. Кешенең гыйлем дәрәҗәсе арткан саен, инде аның курку дәрәҗәсе дә артырга тиеш. Һәм инде гыйлем алу әлбәттә инде ул иң зур гыйбадәт. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, белүче кешенең гыйбадәт кылучы янындагы артыклыгы, фазиләте минем сезнең иң түбәнегез каршындагы фазиләтем кебектер ди. Һәм инде икенче бер хадис бар инде аның мәгънәсе: кемгә Аллаһ таала хәерлелек теләсә, аңа динне аңлатыр ди. Шушыннан соң инде тақвалыктан соң бу хадистә инде икенче төп зур мәсьәлә карала. Бу инде нашар гамәл кылганнан соң изге гамәл кылу. Димәк, инде аңлыйбыз, кеше ул ашыгучан, сабырсыз, хаталанучан итеп, онытучан итеп яратылды. Һәм инде кеше һәр вакыт инде ул гүнах хата кылырга мөмкин. Һәм Расулллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям кешенең шушы сыйфатын истә тотып, нашар гамәл кылсаң, аны сүртердәй изге гамәл кыл дип, шуны юкка чыгар дип инде безгә әйтеп калдырды. Һәм инде шундап та, әлбәттә инде беренче вакытта, беренче урында тора инде, әгәр дә кеше гүнах хата кылса, тәүбә итәргә тиеш. Һәм инде аның шартлары алдагы вагызларда да каралган иде бит инде, тәкъва кыл, тәүбә итәргә тиеш, тәүбә иткәннән соң шушыны инде сүртердәй изге гамәл кылырга тиеш. Чөнки Алла Субхана тааля әйтә: "Иннал хасанат юзхибна сайяати, залика зикра лиз-закирин". Дөреслектә яхшы гамәлләр нашарларын юкка чыгаралар. Югарыда сөйләнгән Аллаһ Тааланың сүзләре вагазланучыларга вагаз нәсихәттер дип Раббыбыз әйтеп китә. Үстендә булган бурычларны, намаз, зәкат, ураза, хаҗ кебек гамәлләр дә нәше нашарлыкларның югалуына бер сәбәп була. Чөнки Алла Субхана тааля Куранда әйтә бит инде намаз турында: "Вакимис салата, иннас салата танха анил фахшаи вал мункар". Намаз укы, чөнки намаз кешене фахишлектән һәм инде тыелган әйберләрдән саклый ди.
Хадислардан билгеле булган шәһ пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям мисал өчен ураза турында әйтә, кемдә кем Рамазан аенда иман белән Аллаһ Тәаләгә ышанып, һәм инде Аллаһ Тәаләнең савабына өметләнеп ураза тотса, аның электән кылган гөнаһ хаталары гафу ителер ди. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям шул хаҗ турында әйтә, Расулллаһ саллаллаһу алейһи ва саллям аның мәгънәләре кабул булган хаҗ өчен дәннәттән башка әҗер булмаячак дип әйтә. Димәк, менә шу Аллаһ Тәаләнең кушканнарын үтәү гөнаһларның инде ярлыкауына бер сәбәп була. Аннан соң инде 3-нче мөһим мәсьәлә, шушында Расулллаһ саллаллаһу алейһи ва саллям кешеләр белән мөгамәлә кылганда, ул һәрберсе белән дә инде югары әхлаклы булырга кушты. Әхлаклы булып мөгамәлә кылырга инде безгә әмер бирде. Һәм инде әлбәттә, әхлакның инде хәзерәнең әһәмиятен санап тору өчен безнең вакытыбыз җитмәс, мәгәр инде менә шу үзеңдә әхлакны ничек тәрбияләргә дигән сорауга җавап эзләп карарбыз. Һәм инде ул гомумән мөмкин микән үз-үзеңнең әхлакыңны яхшы якка үзгәртү? Чөнки инде халкыбызда да бар бит, 6-60-ка дигән мәкалдә, ягъни кешенең әхлагы, аның характеры үзгәрмәскә мөмкин дигән. Ләкин инде Расулллаһ саллаллаһу алейһи ва саллям мисал өчен шул Мугази бин Джабалга әйткән, кешеләр белән мөгамәләләрдә хулкыңны яхшырт дигән. Яхшырт булгач, димәк, ул инде аны үзгәртергә мөмкинлеген күрсәтә. Мөмкин икәнлеген күрсәтә. Һәм инде үзеңдә күркәм әхлак булдыруга берничә сәбәп бар. Беренчесе инде, әлбәттә, ул Аллаһ Тәаләгә мөрәҗәгать итү. Чөнки Расулллаһ саллаллаһу алейһи ва саллям дуа кыла торган булган: "Ихдини ли ахсанил ахлаки ла яхди ли ахсаниха илля ант" дип. Аллаһ Тәаләгә мөрәҗәгать итә торган булган: "Әй Раббам, мине иң яхшы әхлакларга илтсәң иде. Дөреслектә синнән башка аңа ирештерүче кеше юктыр" ди. "Васриф анни сайяха ла ясрифу анни сайяха илля ант" дип. Һәм инде миннән ди әхлагымның нашарын ди алып куй, чөнки синнән башка аны берәү дә читләштерми дип Расулллаһ саллаллаһу алейһи ва саллям дуа кыла торган булган. Һәм инде нашар әхлаклардан инде Раббыбызга сыйына торган булган пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям ул әйтә торган булган: "Аллаһумма инни аузу бика минаш шиқақи ва нифақи ва суил әхлақи" ди. Әй Аллаһ, мин сиңа һәр төрле низахлардан, бузуклыклардан, нифактан, ягъни мунафиклыктан һәм инде нашар әхлактан сыйынам ди. Моны инде Абу Дауд һәм Ан-Насаи безгә риваят кылдылар. Һәм инде сахабалар радиллаһу анһум аҗмаин һәм галимнар шушы әхлакка бик нык әһәмият бирә торган булганнар. Үзләрендә әхлакны тәрбияли торган булганнар, әхлакны талап итә торган булганнар, гылым талап иткән кебек. Мисал өчен инде Абу Дарда Дарда радиллаһу анха риваят кыла. Абу Дарда, ягъни ире бөек сахабаларның берсе, төн буе ди йылый-йылый намаз укыды һәм шунда ди дуа кылып чыкты төн буе ди: "Аллаһумма ахсанта халқи фа ахсин хулуқи". Әй Раббым, син минем кыяфәтемне матур иттең, яхшы иттең, минем хулкымны да яхшы якка үзгәртсәң иде ди. Һәм иртәнгә буе, иртәнгә хәтле ди нәкъ шушы дуганы кыла-кыла елап чыкты ди. Һәм Умдәрдә әйтә, икенче көнне шушы таң аткач мин Абу Дәрдәгә мөрәҗәгать иттем: "Әй Абу Дәрдә, син төн буе бер генә дуганы кылдың, ул да булса әхлагыңны яхшырту турында иде. Нишләп алай гына әйттең, нишләп аның белән генә шикләндең" дигәч, Абу Дәрдә әйтте: "Я умма дардаи, иннал абдал муслима яхсуну хулукуху хатта юдхилаху хусну хулуки хил джаннат" ди. Әй умдәрдә, дөреслектә мөселман кул ди, үзенең хулкын яхшыртыр шул тикле ди, шул вакытка хәтле, хатта аны шушы яхшы күркәм хулукы дженнәткә керткәнче ди. "Ваясуу хулукуху хатта юдхилаху суу хулукихи нар" ди. Һәм кешенең ди әхлагы шул хәтле бузылыр ди, хатта аны шушы нашар булган бузук әхлагы ди җәһәннәмгә керткәнче ди. Ягъни менә бу Абу Дарда радиллаһу анху әхлакны инде иң төп мәсьәләләрдән караган һәм инде Аллаһ Тәаләгә яхшы әхлак турында, яхшы әхлак бирү турында инде мөрәҗәгать иткән. Икенче сәбәп әхлакның артуына инде ул сәламәт тулы иман. Әгәр иманы тулы була икән кешенең, нәтиҗә буларак кешенең хулыгы яхшы якка үзгәрә. Нашар сифатлардан арына, чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Әкмәлүл мөэминина иманан, әхсанухум әхлакан" ди. Мөэминнәрнең инде
iman буенча иң камиле ди, иң тулысы, иң яхшы әхлаклы булганы дип Расулла саллаллаһу алейһи сәлләм әйтеп калдыра. Шулай ук инде гыйбадат итагатьтә дәвамлы булу. Чөнки Раббысы белән илимтәне ныгыткан кеше, ул әлбәттә кешеләргә карата да инде яхшы мөгамәләдә була, күркәм мөгамәләләр белән инде алар белән аралаша. Аннан соң инде 4-нче сыйфат бу инде гыйбрат алу. Алла субхана тааля бит инде Куръанда аятларын укыйбыз. Бик күп җирләрдә фикерләгез, фикер йөртүчеләр, күрегез, күзләре булучылар дип инде бик күп кешеләргә мөрәҗәгать итә. Һәм инде мусульман кеше электән булган кавымнәргә карап фикерләрен фикер йөртеп инде әхлагын яхшы якка үзгәртергә тиеш. Луқман хаким әйткән ди: "Тааллямтул хикмата миналь джухала иди". Мин наданнардан ди хикмәткә ирәндем ди. "Факулламә раәйту фихим гайбан тәҗәннәбтуһу" ди. Мин ди һәр бер тапкыр аларда берәр начарлык, берәр гаеп күрсәм ди, шушы гаептән үзем саклана идем ди. Яни мусульман кеше өчен хәтта инде надан булган әхлаксыз кешеләр дә аңа файда гына китерә. Ул инде аларда булган ямсыз сыйфатлардан шикләнә, шикләшә һәм инде үзендә бары тик яхшы сыйфатлар гына тәрбияли. Һәм инде шулай ук күркәм хулыкка ия булган кешеләр белән дус булу. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи сәлләм әйтте: "Әл-мар'у галә дини халилихи, фәлянзур ахадукум мән юхалил" ди. Расулла саллаллаһу алейһи сәлләм әйтә: "Кеше үзенең яратканының динендә" ди, "дустының динендә һәм шулай булгач һәрберегез карасын кем белән дус булганын" дип Расулла саллаллаһу алейһи сәлләм безгә әйткән. Һәм инде 6-нчысы ул инде Аллаһ илчесенең әхлагенә ияру. Үзеңдә аларны булдырарга тырышу, чөнки инде бик күп Алла субхана тааля инде безгә әйткән Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи сәлләм турында, ул сезгә инде үлге итеп бирелде дип. Инде аятләрдә санап китә, һәм инде бер аятында Раббыбыз әйтә: "Ва иннака ла аля хулуқин азим" дөреслектә син бөек әхлак иясе ди. Һәм сахабалар радиллаһу анхум инде Расулла саллаллаһу алейһи сәлләм вафат булгачта бик еш сораштыра торган булганнар, аның хатыннарыннан, мөминнәрнең аналарыннан, табигыйннар шулык издән барганнар. Мисал өчен инде Айша анабыз радиллаһу анхадан Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи сәлләмнең хулкы турында сорагач, ул теге сораучы кешегә әйтә: "Син Коръан укыйсыңмы?" ди. Тегесе инде: "Әлбәттә укыйм" дигәч, Айша радиллаһу анха әйтә: "Аның хулкы менә шул Коръан иде" ди. Һәм инде бер вакыт Гали радиллаһу анху янына бер әгъраби, бер бәдәви килә һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәссәләмнең инде хулкын санап китергә, ягъни әхлакларын санап китергә куша. "Әддит ләнә әхлака Расулиллаһи саллаллаһу алейһи вәссәләм" ди. "Миңа" ди, "Пәйгамбәрнең яхшы сыйфатларын санап кит әле" ди. Һәм Гали радиллаһу анху шушы бәдәвигә инде сорау бирә: "Хәл тәрифул әддә" ди. "Син саный беләсеңме соң" ди үзең. Тегесе инде: "Әлбәттә" дип җавап бирә. Һәм инде Гали радиллаһу анха аңа әйтә: "Гудда ли мәтаъ дөнья" ди. "Миңа дөнья ләззәтләрен алайса санап бир әле" ди. Тегесе әйтә инде: "Мәтаъ дөнья ла юадду" ди. "Дөнья ләззәтләре санауга бирешми" ди. "Күпме генә ләззәтләрне, нигъмәтләрне санай китсәң дә, аларны санап бетереп булмый" ди. Һәм инде Гали радиллаһу анху әйтә: "Син" ди, "аз әйберне санаудан гаҗиз калдың" ди, "санай алмадың" ди. Һәм Алла субхана тааля бит әйтә: "Кул матау дунья калил" ди. "Дөнья нигъмәтләре, дөнья ләззәтләре аз" дип әйт ди, әйтергә куша пәйгамбәргә ди. "Ва талабта минни удда гаддал азим" ди. "Ә син миннән" ди, "бөек булган әйберне санарга куштың, чөнки Алла субхана тааля әйтә" ди, "ва иннака ла гала хулуқин азим" ди. Дөреслектә син күркәм, бөек әхлак иясе дип инде әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәссәләм турында ди. Ягъни Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәссәләмнең әхлагын ди берничек тә санап бетереп булмый, ләкин инде булдыра алганча аңа иярү инде һәрбер мөселманның бурычы. Шуңа да Раббыбыз һәр баршаларыбызга да ныклы иман, тәүфик, хидаят, истиқамат, тақвалык насип итсен һәм күркәм әхлакларын барыбызга да Раббыбыз насип һәм мәйсәр кылса иде. Ва акулу каули хаза вастагъфируллаһа ли ва лакум ва лисаири джамаати аль-муслимин иннаху хуваль гафурур рахим. Самиъ ад-дуа.